Эсенмісіз эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Роза Хабибуллина олға таба төп темалар турында. Шаллыда күп фатирлы йортларда капитал төзекләндерүгә әзерләнәләр. Эшкә кайчан керешерләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Шаллы 6-нчы тапкыр үлемсез полк акциясында катнашырга әзерләнә. Әлеге истәлекле чарада катнашу өчен нишләргә бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Шәһәрнең иң асыл татар малайын сайладылар. 10 егет арасында кем җиңүче? Шаллыда күп фатирлы йортларны капиталь төзекләндерүгә әзерләнәләр. Бу көннәрдә генә конкурс тәмамланды, подрядчылар сойланды. Быел шәһәрдә 125 йортта ремонт узачак. Былтыр капиталь төзекләндерүгә июль азагында гына керештеләр. Шуңа күрә объектларны куллануга соңарып тапшырдылар. Быел төзекләндерү кайчан башланыр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. 11-07 йортына 40 ел биредә бер тапкырда капиталь төзекләндерү булмаган. Быел йорт ниһаять бәхетлеләр исемлегендә. Биредә инженер системаларын фасадны һәм түбәне яңартачаклар. Мы ведем работы по сантехнические работы, по замене ГВС, ХВС, отопления. Мы готовы уже приступить к работе. Трубы будут экономичнее, более чистые, менее засоряемые, полипропилен будет везде. Ремонтка шәһәрдәшләр дә әзерләнә. Алар белән фасадның паспорты килешенгән. Йортны нинди төсләргә буяганнарын беләләр. Бүгеннән җыелышлар үткәрәләр. Будем делать, значит, сейчас, чтобы доступ был в квартиры, значит, собрание в каждом подъезде. В каждом подъезде, значит, вот объявление уже приготовили. Сегодня уже будет собрание первого-второго подъезда, чтобы был доступ в дом, в квартиры, значит, и подготовленные квартиры для ремонта. Вот, все это дело будет, значит, будем контролировать ремонт, значит, как старший по подъездам, так, значит, и я, и жители. Бу атнада идарә итүче оешмалар подрядчылар белән килешүләр төзиячәк. Подрядные организации, которые сейчас работают, они все опытные, они уже в городе работают давно, к ним есть доверие, и мы уже с ними работали, поэтому вопросов пока нету никаких. Башка идарә итүче оешмалары да капиталь төзекләндерүгә әзерләнәләр. Эшчеләр объектларга апрель азагында чыгарга тиеш. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 2020 елда төзекләндереләчәк парклар, скверлар, урамнар һәм башка территорияләрне сойлау буенча онлайн сораштыру узайтыла. Тавыш бирү Татарстанның дәүләт порталында һәм мобиль кушымтасында уңайлы шәһәр тирәлеген формалаштыру программасы кысаларында уза. Ул 2019 елның 15 июненә кадәр дәвам итәчәк. Аның нигезендә 2020 елда төзекләндерү өчен территориялар исемлеге төзеләчәк. Узган ел мондый сораштыру беренче тапкыр уздырылган иде. Онлайн тавыш бирү нәтиҗәләре нигезендә Татарстанда 49 объект 2019 елгы программага кертелде. 2020 елда төзекләндерүгә тәкъдим ителгән исемлектә Яшь Ленинчылар бульвары, Гес бистәсендәге мәдәният һәм ял паркы, Энтузиастлар бульвары, 26-нчы комплекстагы 4-нче балалар поликлиникасы янындагы парк һәм башка территорияләр бар. Шаллыда үлемсез полк акциясы 6-нчы тапкыр үтәчәк. Елдан-ел әлеге акция масштаблырак була бара. Үлемсез полк рәтенә шәһәрдәшләр гаиләләре белән бергә баса. Бу көнне Шаллыга туганнары сугышка биредән киткән башка төбәк һәм республикалардан да кешеләр килә. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Актырна Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны гәүдәләндерүче символ булып тора. 9 май Бөек җиңү көнендә Шаллыда меңнәрчә акшар актырналар белән бергә һавага күтәреләчәк. Укучылар истәлекле символларны әзерләү өчен башлап җибәрде инде. Торналарны инструкция буенча ясыйлар. Бу гади кул эше генә түгел диялар. Күбесенең бабалары сугышта катнашкан. Һәрбер мәктәптә шәһәр укучылар советы депутатлары белән без кагаздан актырналар ясыйбыз. Бу мастер-класс инде. Бүгеннән башлап безнең бу мастер-класс башланды. Бу акциядә һәрбер Шаллы шәһәрендә яшәүче кеше катнашырга мөмкин. Аның өчен бер ак торнасыны һәм бер ак шар алып килергә кирәк. Ак торналар акциясы 5-нче тапкыр оештырылса, үлемсез полк инде 6 ел рәттән уза. Адилә Гафурова анда ел сайын гаиләсе белән бергә катнаша. Яшь шәһәрдәш өчен бу гаять мөһим чара. Бәләкәй чакта бигрәк аңлап бетермисең аны. Хәзер инде Бөек Ватан сугышының мөһимлеген аңлап бетерәсең.
сугышта үлгән солдатларны искә төшерәсең. Акцияда катнашу өчен теркәлү соралмый, бары тик теләк һәм сугыш каһарманы фотосы белән транспарант гына кирәк. Хәтта исем, фамилия генә язылган булса да, кеше кулына иске фотосурәт тотып барса да җитә ди оештыручылар. Иң мөһиме, үлемсез полкта аның истәлеге бара дигән сүз. Әлеге чара елдагыча хакимият бинасы яныннан старт алачак, халык мәйданга кадәр төшәчәк. Узган ел чарада 70 меңнән артык кеше катнашкан иде. Лесенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүйік жеңу берем алдыннан Шолы ТВ «Спасибо за жизнь» тыныч тормыш өчен рәхмәт дип исемләнгән акция башлап җибәрде. Телевизион мәйданчыкта яшь буын Бөек Ватан сугышында катнашучы бабалары һәм туганнары турында сөйли. Дәһшәтле сугыш еллары турында онытмау, сугышчылар һәм тыл хезмәтчәннәре турында истәлекләрне саклау һәм барлау юнәлешендә бу акциянең әһәмияте бәяләп бетергесез. Менің бабам Ягудин Ханиф сугышта булган. Шолы ТВның махсус проектында катнашу һәр кем өчен дулкынландыргыч. 9 майда бөек җиңүгә 74 ел тула. Тыныч тормышка рәхмәт дип исемләнгән махсус проект сугыш еллары каһарманнарын тагын бер кат хөрмәт белән искә алу чарасы ул. Мин бабам турында сөйләргә килдем. Ул сугышта булган. Илдә Бөек Ватан сугышы кагылмаган бер генә йортта җиңүгә үзеннән өлеш кертмәгән бер генә кеше дә калмый. Геройларны онытмау, истәлекләрне саклау уртак бурычыбыз. Минем бабаем Сахабудинов Имамуддин Маслахович 18 яшьтә сугышка китте. Сугышта ул аягын яраланды. Шуңа күрмәстә, ул сугышта 2 орден славы алды. Һәм ул бик легендар танкта Берлинга кереп за взятие Берлина дигән орден алды. Хәзерге буын яшьләре, балалары сугыш елларының авырлыкларын китаплардан гына, кинолардан гына карап белә алалар. Менә бу үткәрелгән акция һәммәбезнең дә күңелләрендә шул утлы көннәрнең кайтавазларын саклап калыр өчен бик кирәк. Проектта катнашу җитди адым. Балалар каһарманнар турында мәгълүмат туплый. Бу эшкә гаиләдә бар кеше дә катнаша. Шолы телекомпаниясына шушы акцияны оештырган өчен бик зур рәхмәт. Бу яшь буын өчен бик кирәкле һәм мөһим әйбер. Балалар бик күп эзләнәләр, укыйлар, әзерләнәләр, төшәләр, бик яратып эшлиләр бу эшне. Проектта катнашучыларны сез безнең телеканалда һәм Шолы ТВның социаль челтәрләрдәге рәсми төркемнәрендә күрә аласыз. Лесенханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шолыда иң яхшы татар малайын сайладылар. Финал шәһәрнең беренче балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда узды. Конкурсның популярлыгы ел сайын арта бара. Быел финалда 10 егет көч сынашты. Татарның асыл малайлары белән Лилия Гатина очрашты. Татар малай конкурсы уздырылуга 20 елдан артык декабрь айында әлеге конкурсның сайлап алу туры узды. Анда шәһәрнең 50-дән артык мәктәбе катнашты. Ә хәзер сәхнәдә башлангыч сыйныфлар арасында финал уза. 10 кеше көч сынаша. Расул Ахметовка көч биреп тору өчен әбисе Минзәләдән үк килгән. Конкурсның номинацияларын карап чыкканнан соң бүлекләрен, монда гореф-гадәтләрне өйрәнүгә, аны өйрәнүгә искиткеч зур игътибар бирелгән. Һәм инде моны оештыручыларга бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Финал 3 өлештән тора. Бәйгедә балалар үзләрен һәр яклап ачарга тиеш. Монда балалар үзләренең иҗади визиткаларын, аннан соң безнең КамАЗ белән бәйле быел бит инде юбилей елын билгеләп үтәчәкбез. Аннан соң шулай ук анда Габдулла Тукайга багышланган сораулар һәм инде татар халкының гореф-гадәтләренә багышланган сораулар. Татар малае 2019 титулына Ранель Карамиев лайык булды. 2нче урынны Билал Төхватуллин, 3нче урынны Азат Ихсанов алды. Калган малайларга да төрле номинациялар буенча дипломнар тапшырдылар. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на выставку-ярмарку «Зеленые недели. Садовод Закамья» с 24 по 30 апреля в выставочный центр «Экспокама». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.